Исәнмесез, кадерле дуслар. Минем исемем Лилия. Без сезнең белән бүген Казанда Дәрбишләр бистәсендә ел саен уза торган матур татар милли Сабантуй бәйрәмендә. Кайта ерактан халык Сабантуйы сагындырып Берләштерә һәр вакыт Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә Сабантуйларга кайтыйк Туганнар белән очрашып Бергәләп күңел ачыйк Әйдә, әйдә, дуслар, әйдә Сабантуйларга кайтыйк Туганнар белән очрашып Бергәләп күңел ачыйк Күргәнебезчә, дуслар, Сабантуй чыннан да бик матур, күңелле милли бәйрәм. Ә безнең татар халкында андый милли бәйрәмнәр, элек-электән сакланган гырыф-гадәтләр, йолалар шактый күп. Һәм әлбәттә, безнең бурычыбыз булып, бу гырыф-гадәтләрне, йолаларны, милли бәйрәмнәрне һәм иң беренче чиратта туган татар теленә саклап калу. Бүгенге көндә андый эшчәнлек белән шөгыльләнүче оешмалар һәм аерым шәхесләр дә бар. Әлбәттә, аларның эшчәнлеге татар милләте өчен һичшиксез бик зур. Бүгенге көндә Мәскәүдә Милли татарлар конгрессы дигән оешма бар. Аларның эшчәнлеге нәкъ менә шуңа юнәлтелгән. Татар телен, мәдәнияте, гырыф-гадәтләрен, милли бәйрәмнәрен, йолаларын саклап калу һәм киләчәк буыннарга җиткерү. Бу оешмага нигез салучы акыллы аксакаллар күптән түгел үзенең мөрәҗәгатен әзерләде. Һәм бу мөрәҗәгать Бөтен дөнья татарлар конгрессының 2 августта узачак 8-нче съездына юнәлтелгән. Әлбәттә, бу мөрәҗәгатьтә яктыртылган кагыйдәләр, оешманың үз алдына куйган таләпләр бу съездның резолюциясендә үз урынын алачак һәм тормышка ашырылачак, кабул ителәчәк дип без өметләнәбез һәм әлбәттә шуңа ышанабыз. Әлеге мөрәҗәгатьтә нинди кагыйдәләр урын алган икәнлеген хәзер сезне шуның белән якынрак таныштырып үтәм. Әлеге мөрәҗәгать нигезендә нинди пунктлар һәм кагыйдәләр ята икән? Шул пунктлар барлыгы 20 пункт тәшкил итә һәм алар Милли татарлар конгрессының аксакаллар тарафыннан әзерләнгән. Димәк, әлеге проект Милли татарлар конгрессының күп еллар дәвамында даими рәвештә алып барыла торган эшчәнлек нәтиҗәсе. Башкалабызда һәм илнең төрле төбәкләрендә оештырылган очрашулар, уздырылган әңгәмәләр, бәхәсләр, бәйрәмнәр, кичәләр дә проект әзерләүгә этәргеч булды. Шулай ук өлкәннәр, яшьләр һәм башкаларның телгә, милләткә мөнәсәбәтләре, аларның шөгыльләре һәм гомумән тормыштагы кызыксынулары да биредә яктыртылган. Милли татарлар конгрессы тәкъдим иткән проект нигезендә 20 пункт ята. Беренчесе. Баланың теле әни, әти сүзләре белән үз ана телендә ачылырга һәм үз гаиләсендә ана телендә сөйләшергә күнегергә тиеш. Аның өчен нәрсә эшләргә, нәрсә булдырырга кирәксең? Хәзерге гаилә тәрбиясе алга киткән җәмгыятьтә яшь балалы аналар өчен махсус клуб яслиләр оештырырга кирәк. Анда сөйләшү, аралашу бары тик татар телендә генә булдырырга бик әйбәт эш булыр иде. Телефон һәм телевизор белән файдаланалар икән, ул вакытта аларда бары тик татар телендәге тапшыруларны үз эченә алган тәрбия сәгатьләре күрсәтелергә тиеш. Андый клуб яслиләр оештыру татар меценатларының үз халкы алдындагы изге бурычы булып саналырга тиеш. Икенче пункт. Телевизорда, телефонда һәм бигрәк тә интернет киңлекләрендә татарча белмәүче татарларны үз туган телләрен өйрәнергә этәрлек махсус
тапшырулар булдыру. Татарча тапшырулар өчен вакытны арттыру. Әлбәттә, бу күп вакыт һәм чыгым таләп итә торган эш. Әмма татарның киләчәккә телсез татар булып баруын теләмәсәк, безнең буын моны эшләргә бурычлы. 3нче пункт. Россия Конституциясының 68 статьясы 3нче бүлегенә таянып, балалар бакчаларында, милли төркемнәр, мәктәпләрдә ана телен ныклап өйрәтү буенча дәресләрдән тыш вакытта түләүсез махсус түгәрәкләр оештыру. Аларга тотылачак чыгым җирле бюджет һәм меценатлар исәбенә булдыру. 4нче. Элек-электән татарның терәге булган татар меценатлары ярдәменнән башка татарны саклап калу безгә авырга туры киләчәк. Аллаһыга шөкер. Бүгенге көндә Россия һәм дөнья күләмендә байлыгы һәм дәрәҗәсе белән билгеле татар шәхесләре бар. Без татарның үз чорыбызга кадәрге меценатларын хөрмәт белән телгә алган кебек, хәзергеләрнең исемнәрендә киләчәктә халкыбыз үз тарихына алтын хәрефләр белән язар. 5нчесе. Бердәмлектә булу. Бердәмлек ул халыкның милли аңла, милли горурлыкка ия итеп яшәтү өчен мөһим булган шарт. Шуңа да алга таба без бердәмлекне саклап, бер юнәлештә эшләүне тәэмин итәргә бурычлы. 6нчысы. Дипломатиягә, ягъни акыл зирәклегенә ия булу. Безнең татар халкы элек-электән зирәклек, яхшы мәгънәдәге акыл хәйләкәрлеге, үткенлек һәм зыялы булуы белән аерылып торган. Бу хәзерге вакытта да һәр кайсыбызга бирәк тә төрле формадагы милли оешмаларыбызның лидерларына хас сыйфат. Шуңа да дипломатия эшен ныгыту юлына басырга бик кирәк. Әйе, безнең татарга үз сүзен кистереп әйтә белү дә хас. Әмма җәмгыятьтәге вазгыятьне исәпкә алып, акыл зирәклеге белән эш итү сәяси яктан күпкә тышлырак. Шуңа да дипломатия мәсьәләсен хәл итү зарур мәсьәлә. 7нчесе. Үз татарының кадерен белү. Һәрбер авыл, һәрбер район һәм татарлар күпләп яши торган җирдә, һәрбер шәһәрдә татарны берләштерә торган, авыр чакларында аларга ярдәм кулы суза торган туганлык пычмагы дигән җыелу урыны булырга тиеш. Тормышта авыр хәлдә калган, язмыш сынауларына юлыккан, барып киңәш сорар, ярдәм өмет итәр кешесе булмаган татарлар өчен туганлык пычмагы сулар һавадай кирәк. Бигрәк тә хәзерге һәркем үзен генә кайгырта торган тизлек заманында. Психолог һәм башка белгечләр ярдәмен үз иченә алган туганлык пычмагында аралашу мөмкин кадәр татар телендә булырга тиеш. 8нчесе. Россиядәге һәм чит мәмләкәтләрдәге татар авылларының энциклопедиясын төзү. Бу илебез башкаласында Татарстан һәм чит илләрдә яшәүче татар галимнәре, зыялылары тарафыннан алдагы 10-15 елда башкарылырга тиешле олы хезмәт. 9нчы. Татар халкының чын тарихын өйрәнеп, аны халыкка җиткерү. Моның өчен милли оешмалар оештыра торган төрле дискуссия, бәхәсләр, әңгәмәләр, очрашулар, кичәләр һәм бәйрәмнәрдән файдаланырга була. Татар кызлары һәм егетләре үз халкының данлы үткән юлын, чын тарихын белергә тиеш. Бары шул чагында гына милләтне милләт буларак яшәтүче алдынгы карашлы шәхесләр тәрбияләп була. 10нчы. Төрки һәм башка халыклар арасында үзенең укымышлылыгы, әдәп әхлаклыгы, тәрбиясе белән аерылып торган татарның үз традицион диненә мөнәсәбәтен үзгәртергә инде күптән вакыт җитте. Халыкның үз асыл сыйфатларын, туган телен, милләт сафлыгын, ихтыяр көчен саклап калуда дин ислам тәрбиясенең әһәмияте бәйләп бетергесез. Шуны истә тотып, мәчетләргә экскурсияләр оештыру, шулай ук яшь балалы гаиләләр өчен, айруча яшь әниләр өчен мәчет карамагында ак әби һәм бәби бүлмәләре булдыру бик әйбәт нәтиҗәләр бирер иде. 11нчесе. Яшьләрне тәрбияле һәм заманча карашлы ватанпәрвәр татарлар итеп тәрбияләү.
Бер кемгә дә сер түгел, бүгенге яшьләрнең күбесе үз виртуаль дөньясында яши. Чынбарлыктан аерылу аларны аралашудан, дуслашудан, тормышта кешеләр белән үзара дус һәм кешелекле мөнәсәбәт корырга өйрәнүдән азат итә. Үз кабыгына бикләнгән битараф кешеләр хәленә төшерә. Бу хәзерге вакытта иң катлаулы проблемаларның берсе. Үсмерләрне тиешле юлга юнәлтү, аларны җәмгыять һәм үз ата-анасы, үз милләте каршында ылы җаваплылыкка ия шәхес итеп тәрбияләүдә булдыру, тәрбияләү өчен дәүләт, мәктәп, милли оешма һәм гаилә бергә эш иткәндә генә тәрбия процессында бул чылбырның бөтенлеге сакланганда гына әлеге мәсьәләне уңай хәл итеп була. Яшьләрне кызыксындыру өчен аларны экология, хәйриячелек, волонтерлык һәм башка шундый мөһим мәсьәләләргә кагылышлы төрле проектларга җәлеп итәргә кирәк. Менә монда инде интернет киңлекләрен тулысынча файдаланырга була һәм бу файдалану уңай нәтиҗә бирәчәк. 12. Яшь буын үз әби-бабасы телендә сөйләшсен, татар телен киләчәккә илтүче һәм аны яшәтүче булсын өчен югары белем бирүнең билингваль һәм полингваль системасын булдыру зарур. Бу нәрсә дигән сүз? Бу система ике һәм шулай ук берничә телне өйрәнүне күз уңында тота. Замана яшьләре инглиз, рус һәм үз ана телен бер дәрәҗәдә яхшы белергә омтылырга тиешләр. Моны булдыру өчен төрле проектлар әзерләү мөһим. 13. Яшьләр тәрбиясендә классикага нигезләнгән җыр сәнгатенең һәм совет җыры классикасы тәшкил иткән матур әдәбиятның да әһәмияте шактый зур. Моның өчен яшьләргә классик мәдәният, классик әдәбият үрнәкләре белән танышу өчен уңай шартлар тудырырга кирәк. Һәм бу гаиләнең, мәктәпнең, милли оешмаларның һәм әлбәттә дәүләтнең бурычы. 14. Безнең татар яшьләренә төрки телле халыклар белән аралашу, туганнарча мөнәсәбәт урнаштыру өчен җыр, театр сәнгате һәм әдәбият бик мөһим роль уйный. Моның өчен тиешле чаралар уздырырга кирәк. 15. Тарихи кулъязма мирасын өйрәнү мөһим мәсьәләләрнең берсе. Әгәр дә без иске татар язмаларын, хатларын, кулъязмаларын кириллицага тәрҗемә итмәсәк, киләсе берничә елда алар бөтенләй юкка чыгарга мөмкин. Һәм әлбәттә, моны берничек тә булдырырга ярамый. Бу язмаларны, тарихи язмаларны сакларга кирәк. 16. Тарихи кулъязма мирасы белән беррәттән һәрбер татар үз нәселен, үз тамырларын белергә, өйрәнергә тиеш. Аның өчен архивлардагы мәгълүматлардан файдаланырга була. Нәселең тамырларын белеп, шәҗәрәңне тезеп киләчәк буыннарга калдыру үзеңнең татарлыгыңны саклау дигәнне аңлата. Шуның белән горурлану гына түгел, бу хисне балаларның, ыныкларың аша киләчәккә яшәячәк татарларга да җиткерү ул. 17. Татарлыкны саклау, авылларыбызны да саклау, аларны юкка чыгуына юл куймау дигәнне аңлата. Һәм иң беренче чиратта авыл мәктәпләренең булганнарын саклап калырга тырышырга кирәк. Мәктәбе, кибете, клубы ябыла икән, андый авыл бетәргә хөкем ителгән, кызганычка каршы. Бары тик авыллар гына татарның гырыф-гадәте, әдәп әхлаклыгы, мәдәнияте сагында тора. Авыллар гына безне татарның узганына тоташтыра. Авылларда гына татарлык бар тулылыгы белән сакланып килә. Шуңа күрә авыл хуҗалыгы икътисадын ныгытырга кирәк. Авылларда кала торган яшьләргә ярдәм итәргә кирәк. Моны булдыру өчен төрле проектлар әзерләргә кирәк. 18. Идеологик яктан көчле йогынтыга ия булган авыл сабан туйларының бетерелүенә юл куймаска. Алда билгеләп үткәнчә, сабан туйларының һәм башка төрле милли бәйрәмнәрнең әһәмияте бик зур һәм аларның саклануы безнең татарлыгыбызны саклауны аңлата. Татарны дөньяда таныткан бу милли бәйрәм, Сабан бәйрәме, халкыбызның җыр биюләрен, төрле уеннарын, кызыклы ярышларын, татарча көрәшне үз эченә ала. Аны балалар да кичкенәдән күреп үсә. Димәк, Сабан туй да үзенә күрә бер тәрбия чарасы булып тора. 19. Татар рухы спортта да чагылыш табарга тиеш. Һәм биредә милли көрәш спорты зур роль алып тора. Шуңа да бөтен дөньяга
безнең татар көрәшен танытырга, аны популярлаштырырга кирәк. Моның өчен дә төрле чаралар, проектлар уздырырга, яшьләрне көрәш спортына җәлеп итәргә кирәк. 20-нче. Татарның узган тарихын, сәнгатен, әдәбиятен һәм хәзерге тормышын һәр яклап яктыртуда интернет киңлекләрен мөмкин кадәр куллану. Бу дөньядагы халыкларны татарлар белән таныштыру, үзебезнең барлыгыбызны бөек халык дәвамчылары икәнлегебезне танытуда. Шулай ук җир йөзенең теләсә кайсы почмагындагы татарлар белән бик тиз арада элемтәгә керү, үзара аралашу, уртак проблемаларны бергәләп хәл итү чарасы да булып тора. Интернет киңлекләре көннән-көн ныграк таралып, замананың төрле төп аралашу чарасы урынын билгеләп тора. Шуңа күрә төрле халыклар чит ил татарлары белән интернет киңлекләре аша аралашу бик уңайлы булып тора. Шулай итеп, Милли татарлар конгрессының төп максаты, әлбәттә, ул татар халыкның гореф-гадәтләрен, татар мәдәниятен, йолаларын, милли бәйрәмнәрен һәм иң беренче чиратта татар телен саклап калу. Аны яшьләргә, киләчәк буыннарга, балаларга җиткерү. Һәм әлбәттә, төп максаты булып, тагын татар яшьләрендә үз милләтенә, тарихына, гореф-гадәтләренә, туган теленә карата горурлык хисләрен тудыру. Аларны һәр нәрсәгә тырышлык куеп яшәргә өйрәтү һәм үз халкына ихтирам, татар мәдәниятенә мәхәббәт хисләрен уяту. Буларны тормышка ашыру өчен Милли татарлар конгрессы тарафыннан ел сайын күп төрле чаралар уздырыла. Һәм бу чараларны булдыру өчен бик күп тырышлык куела. Күп төрле мәкаләләр языла, фильмнар төшерелә, танылган татар шәхесләре белән очрашулар уздырыла, милли бәйрәмнәр үткәрелә, активистлар җәлеп ителә, интернет киңлекләрендә бик зур эш алып барыла. Бүгенге көндә Милли татарлар конгрессының YouTube каналында 22 меңнән артык подписчиклар саны исәпләнә. Димәк, бу Милли татарлар конгрессы оешмасының бик популяр икәнлеген аңлата һәм биредә яшьләр саны арта бара. Ел сайын, ай сайын яшьләр саны арта гына бара. Биредә шулай ук яшьләрдә патриотик рух, милли аң тәрбияләнә. Милли татарлар конгрессы оешмасы аеруча зур роль ислам динен яктыртуга багышлый. Моның өчен изге Рамазан айында ифтарлар кичәләре үткәрелә, хәзрәтләр чакырыла, дини һәм тормышчан вәгазьләр укыла. Бигрәк тә яшьләргә кирәкле белемнәр, аң һәм ахлак тәрбиясе бирелә. Тулайым алганда, Милли татарлар конгрессы башкарган эшчәнлек, аларның тырышлыгын санап бетергесез. Шуңа да проектта яктыртылган 20 пунктны тормышка ашыру бик мөһим эш булып тора. Бу пунктлар Бөтен дөнья татарлар конгрессының 2 августта узачак 8-нче съездының резолюциясендә үз урынын табар һәм кабул ителәчәк дип без ышанабыз. Һәм буларны булдыру мөмкин булачагына без әлбәттә өметләнәбез һәм барлык татарларны да бу эшчәнлеккә кушылырга чакырабыз. Тыңлавыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сезгә бик зур уңышлар телим. Сау булыгыз, дуслар.